Республикабызда идел буе Болгар бабаларыбызның ислам динен кабул итүенә 1100 ел тулуга әзерлек бара. Башкалабызның Кол Шәриф мәчетендә изге Коръәннең уникаль қолъязмасын төзергә керештеләр. Иң яхшы каллиграфлар әзерли торган қолъязманы якынча 2 елда әзер булыр дип фаразлыйлар. Коръән қолъязмасының дөреслеген һәм нәфис бизәлешен галимнәрнең махсус комиссиясе күзәтеп тора. Толырак киләсе репортажда. Махсус кәгазгә изге Коръән китабының төп сүрәсе булган Фатиха сүрәсе төшерелә. Сүрәнең һәр билгесе дөрес итеп язылырга тиеш. Ислам кануннары буенча ул беренче булып кулъязма рәвешендә дөнья күрә. Строчек. Есть разные страницы там. Есть очень плотный таркиб называется, то есть это расположение было в композиции. Бер биттә барысы 15 ел. Төрле битләр, бик тыгыз композицияләр бар. Минем бурыч шушы 15 елга текстны оптималь рәвештә бөлү. Беренче сүрә 7 елдан тора. Сүрәләрнең язылышын ныклы контрольдә тоталар. Әлегә дин белгечләре, киләчәктә дөнья күләмендә танылган галимнәр тикшерә. Казанда языла торган Коръәннең беренче кулъязма җыентыгы катгый кагыйдәләргә туры килергә, Мөхәммәд пәйгамбәр күрсәткән тәртиптә булырга тиеш. Коръәнне нәшр итүчеләр хәрефләрнең, сүзләрнең аңлаешлы, сәнгать ягыннан да нәфис һәм дөрес итеп язылуына игътибар итә. Изге китапны гарәпләрдән тыш башка мөселманнар да укый алсын өчен тырышалар. Нигез итеп берничә басма алынган. Алар арасында Шиһабеддин Мәрҗани күрсәтмәләре дә бар. Изге Коръән кулъязмасы Идел буе Болгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. Аны әзерләүдә Татарстанның иң яхшы белгечләре катнаша. Фән дигән науканы артып, без бу эшне башлыйбыз. Һәм әлбәттә бу Коръән безнең китапларыбызга таянып эшләнәчәк. Беренче чиратта Фаваиду мухимма Мәрҗани хәзрәт безнең китабы, икенче чиратта Муса Җаруллаһ Бигиевның тасмик матур иттереп Шамаил сыман шулай язылачак дип өметләнә. Bu бәйрәмгә багышланган kitaplar basıla. İlk evvel 100 bin Kur'an-ı Kerim basılacak Allah nasip etse. Kazanda İmam Bukhari Hazretleri'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerin, hadis-i şeriflerin jiyintıp basılacak 20 bin Allah nasip etse. Ufada derslikler bastırıp çıktık. Bütün oku yurtlarımızda beyram bulgaçtın, күп эшләр эшләнә. Кулъязманың кайчан әзер булачагы әлегә тәгаен билгеле түгел. Коръәннең бер битен язу өчен 2 көн кирәк. Якынча исәпләүләр буенча 2 елдан соң китап әзер булыр дип фаразлыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары.